Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Укушенная рана левой голени. Провели мы там 2-3 часа в травматологии. Эт көтүе. Совет урамындагы 150-нче йортның подвалында этләр яши. Цели их – это прежде всего дикие животные, но помимо этого еще и домашние животные, и люди являются случайными хозяинами. Толпаннар кытыра. Шәһәр һәм районда профилактик эшләр башкарыла. Курсантлар машина йөртү күнегүләрен узганда инспекторлар аларны тикшереп тордылар. Әгәр дә кызыл флаг икән бу штраф дигән сүз, ак флаг күтәрелсә, егетләр штрафсыз узганнарын аңлата. Курсантлар сынавы. Әлмәттә автомобиль йөртү ярышларының сайлап алу этабы узды. Совет урамындагы 150-нче йортта яшәүчеләр үз подъездларыннан чыгарга курка. Куркуның сәбәбе йортның подвалында урнашкан йортсыз этләр көтүе. Хайваннар үзләрен агрессив тоталар һәм инде кешеләргә зыян да китерә башлаганнар. 14 апрель көнне мәктәп укучысына ташланганнар. Безнең төшерү төркеме баланың әнисе белән очрашуга барды. Сүз Алсу Әхмәтҗановага. Якубовлар гаиләсе өчен 14 апрель көнне улларының мәктәпкә баруы күңелсез тәмамлана. Бала һәр вакыттагыча җәяү мәктәпкә дип өйдән чыгып китә, ләкин анда барып җитә алмый. Тыныч кына барган җиреннән аңа этләр зыян итә. Шуннан малай шәһәр травматологиясенә эләгә. Бүген аның әнисенең кулында күпсанлы гаризалар һәм табиб язган белешмә, ә телефонында төшереп алган скриннар. Алар хатын-кызның бу этләрне тотарга ярдәм сорап, тиешле инстанцияларга мөрәҗәгать иткәнен күрсәтә. 14 апреля 2026 года по пути следования в школу 14 апрель көнне булды бу хәл. Тыныч кына барган җиреннән улымның аягын этләр тишли. Травматологиядә 2-3 сәгать вакытыбыз үтте ул көнне. Хәлсез калдык. Хәзер эт эшләгән урынны эшкәртеп торабыз. Улыма моннан кала әле укулларда кадатабыз. 90 штук. Бу эт котырган булып зыян килмәсен өчен. было прописано укушенная рана левой голени. Провели мы там 2-3 часа в травматологии. И что нам назначили? Нам назначили обработку и, соответственно, от бешенства до 90 дней уколы. Әгәр дә бу вакыйгага кадәр малайның әнисе улы өчен тыныч булса, хәзер угына түгел бу йортта яшәүчеләр дә куркып калган. Хотели бы просто призвать внимание общественности, что вот такая ситуация есть. Это не только у нас, это вообще по всему городу. Но просим за свой двор, пожалуйста, обратите внимание. Безнең сөйләшүгә әлеге йортта күп еллар яшәүче Анастасия Зимина да кушылды. Аның сүзләренчә, этләр өйнең подвалында, халыкның сыйыну урында яши. Это стая, 5-6 собак. Алар бит көтүләр белән йөри, 5-6 эт, үзләре зур, барысы да явыз. Алардан олылар да курка. Алар монда бик озак йөри инде, мин монда күпме яшим. Иртән иртүк безнең йорт тирәсендә тавышлар килә. Очень давно ходит эта стая. Может быть, она поменялась, как бы, они же приплод носят. Но они постоянно бегают. Они утром рано, как начнут гавкать. Халык берничә тапкыр идарәче компаниягә дә шәһәр башкарма комитетына да гаризалар язган. Без дә экология департаментына рәсми җавап сорап мөрәҗәгать иттек. Проехали по 3 адресам, потом вот 4-й адрес, вот Советская, 153. Это где-то уж время 9:30, где-то 9 было, такие в район. Хәбәр килү белән бу адрес буенча чыктык, тоту түгел таба алмадык. Анда 3 ишек алды. Без тотучылар белән бөтен территорияны карап чыктык. Хәзерге вакытта этләр юк. Беренче тапкыр эт табылмаса, яңадан заказ наряд җибәрәбез, ягъни бу адреска яңадан барып эшлибез. Собаки отсутствовали на данный момент. Если первый раз собака не обнаружена, то есть повторно, это у меня как бы повторно я отправляю заказ, наряд составляю. То есть мы этот адрес повторно выезжаем, отрабатываем. Рауль Маллагалиев хәбәр иткәнчә, хәзер Әлмәт районында этләрне тоту белән шәхси эшмәкәр Сергей Мадьянкин шөгыльләнә. Әгәр сезнең районда да хуҗасыз этләр яши икән, сез бу турыда экология һәм төзекләндерү департаментына хәбәр итә аласыз. Белешмәләр өчен телефоннарны экраннарда күрәсез. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Жылы яз толпаннар активлыгына сәбәпче. Бу үз чиратында кешеләр өчен куркыныч авырулар килеп чыгу чыганагы булырга мөмкин. Әлмәтлеләргә толпаннар һөҗүмнәреннән ничек сакланырга? Шәһәр һәм районда нинди профилактик чаралар һәм кайчан башкарыла? Бу хакта тулырак алдагы минутларда.
Толпаннар кор рибаштау белән активлаша. Моның өчен уртача тәүлек температурасы якынча 1-3 градус җылы булуда җитә ди белгечләр. Татарстанда әлеге бөҗәкләрнең беренче һөҗүмнәре инде теркәлгән. Шул исәптән Әлмәттәдә агымдагы елда 35 татарстанлы толпан эшләгәннән соң медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Гомумән алганда сезон башыннан да алып 6000-нән артык кеше толпан тешләүдән зыян күргән диелә рәсми чыганакларда. Ежегодно в лечебные учреждения города обращается. Ел саен шәһәр дәвалау учреждениеләренә толпан тешләү белән 400-гә якын кеше мөрәҗәгать итә. Бу елның 31 мартына 2 кеше толпан тешләгәннән соң мөрәҗәгать иткән. Бу канычкычлар белән очрашуына алар ял көннәрендә урман массивларында ял итү белән бәйли. Узган ел шушы ук чорда бер очрак теркәлгән булган. Посещение лесных массивов с целью прогулок в выходные дни. В прошлом году за этот период времени был зарегистрирован 1 случай. Россиядә теркәлгән 50 меңгә якын толпан төреннән коныча торганнары бармак белән генә санарлык. Бездә 2 төрө билгеле бу болын һәм эт толпаннары. Бу бөҗәкләрнең куркынычы шунда. Алар толпан боррелиозы яки лайм авыруы таратучы булып санала. Толпаннар безнең табигый күршеләрбез булганлыктан алар турында белеп торуың хәерле ди. Әлмәт политехник техникумы химия биология укытучысы Айгөл Минхаҗева. Образовались благоприятные условия для зимовки клещей. В южных регионах они уже начали... Кыш анамел карлы булды, шуның аркасында толпаннар кышлау өчен уңай шартлар барлыкка килде. Көньяк регионнарда алар инде март башында уяна башлаган. Алар артыннан калган регионнарда да. Җылы һава торышы аларның тереклек эшчәнлеге өчен уңай булганлыктан, ач бөҗәкләр кискен активлашты. Шулай булгач, толпаннарның максаты беренче чиратта кыргый хайваннар, ләкин моннан тыш йорт хайваннары һәм кешеләрдә аларның очраклы корбаннары була ала. Они ищут свои цели для нападения. Цели их – это прежде всего дикие животные, но помимо этого еще и домашние животные, и люди являются случайными хозяинами. Төп саклану чарасы әлбәттә профилактика, паркларда йөргәндә, бигрәк тә урманнарга чыкканда, ябык ачык төстәге кием кияргә, чалбарны оек башка тыгырга һәм толпанны күрү җиңелрәк булсын өчен муенны һәм башны капларга, моннан тыш бөҗәкләрне куркыта торган сиптергечләр кулланырга киңәш ителә. Шәһәр паркларында һәм скверларында әлегә масса күләм дезинфекция башланмады. Эшкәртүне өмәләрдән соң эшләп җибәрергә планлаштыралар. Шуңа күрә чәчәк түтәлләрендә, сукмаклар буенда һәм киселмәгән үләннәр арасында толпаннарны очрату куркынычы әлегә зур булып кала бирә. Белгечләр урамда йөреп кайтканнан соң кием салымда җентекләп эшкәртергә, кадалган толпан табылганда кичекмәстән медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Әлмәт районы толпан энцефалиты буенча эпидемик территорияләр рәтенә керә, шуңа күрә төп саклану инструментларының берсе профилактик вакцинация. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Россия суы акциясе кысаларында әлмәтлеләр шәһәр сусаклагычы территориясын тәртипкә китерде. Биредә 100дән артык ирекле өмәгә чыкты. Әлмәт су саклагычы территориясе ким дигәндә елына 4 тапкыр экология сакчылары тарафыннан җыештырылып, тәртипкә китерелә торган урын. Мәктәп укучылары, студентлар, предприятие, оешма коллективлары көче белән ел саен биредән машина буш савыт-саба, көнкүреш калдыклары җыеп түгелә. Ә бит аларны читләр түгел, үзебезнекеләр үк ташлап калдыра дип борчыла киләчәкне кайгыртучылар. Фронт работы, уборка прибрежной территории будет производиться. Кто-то гадит, а мы убираем. Россия суы бөтен Россия акциясы экологик именлек милли проекты кысаларында уза. Өмәдә 100дән артык кеше. Әлмәт һөнәри көллияте, Казан инновацион университеты, Әлмәт сәүдә-икътисад техникумы, югары нефть мәктәбе студентлары, булачак медицина белгечләре һәм спортчылар, шулай ук САП Әлмәт хәрәкәте активистлары. Катнашучылар шәһәр су саклагычының яр буйларын, җәяүлеләр юлын һәм ял итү зонасын тәртипкә китерде. Күмәк хезмәт нәтиҗәсендә волонтерлар 200 копчыктан артык көнкүреш калдыкларын җыеп чүплеккә озатты. Барлык командаларның бердәм эше нәтиҗәсендә яр буе территориясен масштаблы чистартуга ирешелде ди экология департаменты вәкилләре. Мондый чаралар табигый зоналарны чисталыкта сакларга гына ярдәм итеп калмыйча, экологик культураны формалаштыра, халыкны уртак кыйммәтләр тирәсендә берләштерә. Бу юнәлештә эш дәвам итәчәк. Гомуми шәһәр һәм район өмәсе киләсе атнада узачак. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә автомобиль йөртү ярышлары буенча курсантлар арасында сайлап алу этабы узды. Әлеге чара 2 этаптан тора. Беренчесе теория белемнәрен тикшерү, икенчесе машина йөртү осталыгы. Мактамадан килгән автокласс укучыларының сынау тотканын безнең төшерү төркеме дә күреп кайтты.
Birinchi этап yol harakati qoidalarini biluni tekshirу. Bunda uzoq o'ylarga vaqt yo'q. Kichkinagina xato yasasan yoki vaqtga sig'ishmaysan ekan ballar azaya. Avtomobil yarishlarida teoriya, praktika kabi muhim. Chunki shin usta yo'lni bilirga tegish. Это большой вклад в ваше будущее как водители транспортных средств. Будете усовершенствовать свои навыки и знания правил дорожного движения. Теориyadan so'ng kursantlar avtodromga yo'l tuta. Programmada parallel ravishda mashina qo'yu, garajga old bilan ham ort bilan kiruni boshqaruv. Tub maqsad tugallik, bag'anaga qo'g'ilu yaramay. Kursantlar mashinaga yurtib ko'ngillarni o'zganda inspektorlar ularni tekshirib turdilar. Agarda qizil flag ekan bu shtraf degan so'z, oq flag ko'tarilsa, yigitlar shtrafsiz o'zganlarni o'ngata. Elza Sayfina 9 yigit orasında imtihon beruvchi birdan bir qiz. U yo'l yuru qoidalarini bir xatosiz berib avtodromga keldi. Teoriyani o'rganish yengil, ammo mashinani tuyu, ongarda bir xatosiz yuru ko'pga og'irroq deyil. Не ошибаться, но Men butun qoidalarni da bilam, baribir qo'yg'iram, kelib chiqmas deb. Umuman mashinada yurib bek muhim hozir. Mashinada yuri bilsang, qoidada ishlay olasan. Qoida kerak, shunda bora olasan. машина нужна, машина всегда нужна, с ней можно куда угодно. Dinar Ziganurov былтыр сентябрь ayından boshlab Tuban Maqtama maktabida o'rnashgan avtosinfda o'qiy boshlagan. Irad kishiga mashina yurituv uchun dokument bek muhim deydi yigit. Bugun u o'quning so'nggi etapida 18 yoshini to'tirib imtihon berugina qola. Когда я сюда пришел, меня учили, инструктор превосходный. Men bu klassga o'qirga kelgach, men barısında yaxshilab anlattılar. Instruktor o'qituvchi bek aybat. Akrinlab anlattılar, nechik mashinani qabzirgan indi qoidalarini bilirgan. Barısına da öğrettiler. И наша преподавательница по теории. Она тоже превосходный человек. Avtomobil yarışları kursantlarning mashina gabaritlarini tuyarga ham shunda o'q qaror qabul etarga yuritam. Eng yaxshilar albatta donon respublika darajasida yo'qlarga borashaq. Ham bugun biz tegishli hozirlik darajasini ko'ramiz, deyishtirishlar. Alsohma Janova Aliya Muratova Yo'ng'ar vaqti Luch Almaty kompaniyasi. Әлмәттә традицион муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасы старт алды. Ална стадионында спорт чарасы кысаларында хатын-кызлар командалар арасында волейбол буенча ярышлар бара. Ярышларны Татарстан гимны белән ачу спартакиаданың күркәм гадәте. Муниципаль идара системасы хезмәткәрләрен ватан һәм аның халкына хезмәт берләштерә. Ә моның өчен рух ныклыгын бирүче спортны ярату хәерле. Ә бәйрәм төсен ярышларны ачу тантанасында калабызның танылган җырчылары өстәде. Татарстанда муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасы гомум республика дәүләт хезмәткәрләре спартакиадасының бер өлеше булып тора. Һәм ел дәвамында спортның берничә төре буенча үткәрелә. Волейбол араларында иң масштаблысы һәм мөгаен яратып уйнала һәм карала торганыдыр. Әлмәтнең Алнас залы, Зей, Казан, Алабуга, Лениногорск, Түбән Кама, Яшелүзән, Азнакай, Бөгелмә, Ярчаллы командаларын кабул итә. Әлбәттә, Әлмәт командасы да тулы әзерлектә. 10 команда 2 көн дәвамында җиңү өчен көрәш алып барачак. Җан атырга теләүчеләргә биредә шот булачаклар. Радифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Вокал осталыгыннан халык танылуына Әлмәтнең алтын тавышы 3 проекты финиш турысына чыга. Төп бүләкләрнең язмышын профессиональ жюри хәл итсә, тамашачы мәхәббәте иясен хөрмәтле телевизор караучылар сез бәялисез. Луч телекомпаниясенең ВКонтактедагы рәсми төркемендә тавыш бирү башланды. Лидерлык өчен көрәш бик кызу бара. 16 сәгатькә төркәлгән сораштыру нәтиҗәләре буенча катнашучылар саны 600 кешегә җитте. 3 лидер исә төрәлеш бара. Тамашачыларыбызның тавышлары бу вакытта түбәндәгечә беленде. Беренче урында Зилә Заримова, аның 2 улым җыры 30% тавышын җыйды. Берничә процентка артта Рамис Исмагилов кала. Аның өчен 159 тамашачы тавыш бирде. Өчлек лидерларын Илназ Закиров тәмамлый. Аның җыры 18% чамасы тавыш җыйды. Тавыш бирү 18 апрель көнне кичке 21 сәгатькә кадәр дәвам итә. Аның өчен сезгә Луч Әлмәт төркеменә ВКонтакте социаль шилтәренә кирергә кирәк була.
Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сөз ВКонтакте социаль шилтеріне кіріп, улучшал метр кімінде сәғат кешкі 7-де қорай аласыз. Біздің ең қызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда орнаштырыла. Мұнан тышсыз үзегізде яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.